Bütün kişi öpkeli. Әллә мин жүләр микән? Рәнҗетсәләр, каксалар да, мин һаман гафу итәм. Ашу саклап йөри белмим, тотам да гафу итәм. Үпкәләп йөрүчеләрдә ник шулай итмим икән? Гафу иттем дисәләр дә, хәтта сәлам бирмиләр. Әллә кемгә куеп шунда борын җыеп йөриләр. Аллаһ бит тәүбә итсәк, безне гел гафу итә. Берәүләр Аллаһыдан ник үзен өстен итә? Кыямәткә калдырма син, үпкәләсәң берәүгә. Тот та кичер ул кешене. Кертмә аны кисәүгә.